Qozonda bayram shovqimi boshlandi endi kishlarning salyut, petarda tavushlari yangrab turadi. O'zgan yil respublikada pirotexnikani soqsiz qo'llanish natijasida 13 kishi turli jarohatlar olgan. Shuning 4si bolalar. Хочу напомнить, что 4 человека... Узган ел Qozonda 4 кеше шул исәптән бер бала петарда шартлаткан вакытта тәнен пешерә. Былтыры Яңа ел бәйрәмендә Qozonda 61 янгын чыккан иде. Һәр фаҗигага кеше сәбәпче. Шуңа да мин сезне иминлек кагыйдәләрен үтәргә чакырам. O'zgan yil каникул вакытында республикада 131 янгын килеп чыга, аларда 11 кеше үлә, 10 кеше җәрәхәтләнә. Гадәттән тыш хәлләрнең күпчелеге электр энергиясын дөрес кулланмаудан килеп чыга, аеруча эчкән килеш. 20 декабрьдән Татарстанда янгынга каршы махсус режим кертелде. 407 бәйрәм мәйданчыгында иминлек кагыйдәләренең үтәлешен аерым күзәтәчәкләр. Охрана общественного порядка. Халык күңел ача торган үзәк чыршылар янәшәсендә полиция, Росгвардия хезмәткәрләре 14 гыйнварга кадәр тәүлек буе кизү тора. Бәйрәм мәйданчыкларында юхиди машиналары өчен өстәмә керү-чыгу урыннары булачак. Прежде всего, ответственность родителей. Һәрбер кеше янган куркынычсызлыгы таләпләрен төгәл үтәргә тиеш. Андый очракта бәла-казадан котылып булачак. Балалар белән бергә ата-аналар да уяулыкны югалтмасын иде. Гади кагыйдәләрне үтәү зур кыенлык тудырмый дип уйлыйм. 31 декабрьдән 10 гыйнварга кадәр җәмәгать транспорты ял көне графигы буенча йөриячәк. Яңа ел төнендә ул төнге 2-гә кадәр эшләячәк, ә метро 12-гә кадәр. Утром 1 января автобусы выйдут на линию. 1 гыйнвар көнне автобуслар иртәнге сәгать 7-дә рейска чыгачак. Метрополитен иртәнге сәгать 6-да ачыла. Раштуа төнендә дә автобуслар йөриячәк. Алар үзәк стадионнан халыкны өйләренә кайтарачак. Транспорт йөреше буенча сораулар булганда комитетның кайнар линия телефонына шалтыратырга мөмкин. Яңа ел бәйрәмнәрендә муниципаль парковкаларда машинаны бушлай калдырып булачак. Руслан Сундинов, Яңа Гасыр каналы.